Эфирда Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. ТАССРның 100 еллыгы уңайыннан тарихның мөһим вакыйгаларын барлаудан башлыйбыз. 1924 елның 13 феврален Татар кино оешмасына нигез салынган көн дип атарга була. Шул вакытка кинооператорлар халык тормышы турында 800 метр хроника төшереп туплаган. Алар булмаса, без бу кадрларны күрә алмас идек. 1942 елда бу көнне СССРның югары советы хезмәткә яраклы шәһәр халкын завод-фабрикаларга эшкә җыю хакында карар чыгара. Сугыш башлануга безгә 70 предприятие эвакуацияләнгән. Шуңа күрә эшче кулларга кытлык була. 1941 елда Кызыл Татария газетасында Казанда актерлар йортын оештыру турында хәбәр бастырыла. Башта ул ТЮЗ, соңыннан драма театр бинасында урнаша. 1968 елдан бирле актерлар Шапов урамындагы йортка җыела. Без исә көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз. Бүген безнең тапшыруыбызда. Жерде чират һәм табиблар җитешми. Не хватает гематологов, офтальмологов. Приходилось ездить в Казань с ребенком. Ни өчен табиблар әлмәттә калмый? Бу сорауларга җавапны Филүзә Хәмидуллина эзләде. Түләве зыянына күрәме? Шикләнләр, аннан соң Саргай компания бик түләү ягында түгел ул. Нишләп Татарстан аграрийлары үз җирләрен иминиятләштерергә теләми? Рания Абдрахманова. Тукай районы югары Суқсу авылының бер урамы бүгенге көнгә кадәр газсыз яши. Газ булса инде эшсезрак булыр. Менә шул газны көтәбез. Аларның ничек тормыш итүен Илшат Әюпов күреп кайтты. Миша янәшәсендә яңа спорт клубы. Идәне шумай әйбәт кольцолар. Татарстанда быел күпме универсаль спорт сарайлары төзеләчәк? Айза Шаймарданов. Авырып килгән кешегә беренче ярдәм күрсәтү, чакырган җиргә ашыгыч рәвештә барып җитү һәм сырхауханәләргә табиблар җәлеп итү булар барысы да сәламәтлек саклау илкүләм проектын үтәр өчен кирәкле шартлар. Аның өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк? Бүген Әлмәт мисалында сөйләштеләр. Мондагы хастаханәләргә табиблар җитми икән. Бүген үк 80 белгечне эшкә алырга әзерләр. Ни өчен шәһәр була торып табиблар эшкә кайтмый? Хәл белән танышу өчен районга сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков килде. Кичерише бар микән соң? Дәвам итә Филүзә Хәмидуллина. Көненә 50-гә якын бала өстәвенә кичке дежурлык Айрат Усманов балалар хирургы. 2 ел элек өстәмә белем алып кайта, алай да кытлык зур ди. 36 бала без балай да карарга тиеш, ләкин неотложный ситуациялар бик күп. Балаларның количествосы күбәя. Таякның авыр башы пациентларга төшә. Не хватает гематологов, офтальмологов. Гематологлар, күз табиблары юк иде. Алар хәзер кайтты әлбәттә, әмма без бик еш кына балалар белән Казанга йөрибез. Узган ел районга 81 табиб эшкә кайта, аның каравы 74 белгеч эштән китә. Димәк, табиблар саны нибары 7-гә генә арткан дигән сүз. Бүген районга 80-нән артык белгеч җитешми диләр. Күбрәк балалар хирурглары, неврологлар, кардиологлар. Республика грантлары авыл табибы программасы узган ел 46 белгеч ала. Аларны тагын ничек җәлеп итеп була? Бүген бу хакта киңәйтелгән утырышта сөйләштеләр. Бүген бездән җитәкчеләр 10 абитуриентны укыту өчен финанс ярдәм сорады. Без әлбәттә бу муниципаль программаны караячакбыз. Без эшли алган иң кечкенә ярдәм ул. Узган 5 елда районда 12 ФАП ачылган. Бүген өченсендә фельдшер юк. Менә Марат Садыйков та бүген берничәсенә эләгә алмый. Бүген мин Әлмәткә килгәндә берничә ФАПка кирип чыктым. Анда ишек ябык, телефон номеры гына язылган. Мондый хәл булырга тиеш түгел. Башка мәсьәләләрне цифрлы платформа хәл итәргә тиеш. Әлмәт пилотлы проектта беренчеләрдән булып катнашачак. Яңа балалар табу йорты, күп профильле медицина үзәге төзелеше турында да сөйләштеләр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Рихвайбуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан хуҗалыклары иминиятләштерүнең яңа тәртибенә әзерләнә. Быелдан федераль законга үзгәреш бар. Әйтик, моңарчы уңышның 20% югалса гына, зыянны иминият оешмасы аша кайтарып булса, хәзер 1% булса да кайтарырга тиешләр. Иминиятләштерү авыл җире өчен гел проблемалы зона булып тора. Шуңа да иминиятләштерелгән җир күләме 8%-тан артмый. Ни өчен авыл хезмәтчәннәре сакланырга ашыкмый соң? Тулырак Рания Абдрахманова. Сарман районында 2019 елда 18 мең гектар җирдә уҗым чәчкән булганнар. Көзге бодайның 800 гектары зыян күрә. Әмма чыгымны кайтара алмыйлар, сәбәбе җир иминиятләштерелмәгән. Документларын тапшырдык. Бик күп. Волокита белән, бик күп фотолар белән, бөтенесен веш тапшырган. Вот страховать ителмәгәч. Произошли серьезные изменения в нашем базовом законе. Шуңа хәзер иминиятчеләр берлеге Татарстан өчен генә иминият пакеты булдырырга тәкъдим итә.
представителями крупнейших страховых компаний. Базарда эшләүче иминят компаниялары моңа риза. Мин сезнең авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бу программаны төзәтербез дип ышанам. Төбәкнең үзенчәлеген исәпкә алып, программаларны без башка җирләрдә керттек инде. Иминиятләштерү һәркем өчен дә файдалы булсын иде ди җирдә эшләүчеләр. Моның өчен иминият акчасын исәпләүне үзгәртергә тәкъдим итәләр. Есть некие коллизии. Закон белән җитештерүчеләр арасында каршылык бар, икътисади нигезләү юк. Закон буенча анда 5 еллык уңыш күрсәткече алына. Тик югалтулар булса да, җитештерүчәнлектә ул шагылмаска да мөмкин. Былтыр Татарстанда уҗымнарның 3тән 1, ягъни 200 мең гектарда утыртылган өлеше кышны чыга алмый һәлак була һәм китерелгән зыянны миллиард сум белән санасалар да шуның 10%-ын 120 миллионын гына кайтара алалар. Гомумән Татарстан иминиятләштерелгән уңыш буенча Россиядә алда бара, әмма 8% ул бик аз дип белгечләр. Быел хәлне үзгәртергә ниятлиләр. Элекке елларда без 40%-тан артык майданнарны иминиятләштерәдек. Кызганычка каршы ахыргы елларда безнең дистәләгән хуҗалыклар судлашырга туры килде һәм менә ул ничектер хуҗалыкларда күңелләрендә тискәре тәэсир калдырды һәм шуңа күрә яңа без дөрес булган закон белән әле адымнарны ясый гына башладык. Дәүләт ярдәм итә. Элек иминият өчен хуҗалык 100% кертемне үзе түләп, бюджет 50%-ын компенсацияләгән. Моңа хәзер гектар ярдәм өстәлә. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Республика районнары башлыклары өчен хәзер төп бурыч авылда эшләүчеләрнең хезмәт хакын арттыру. Бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миннехановның районнарга беренче сәфәренә нәтиҗә ясадылар. Исегезгә төшерәбез, бу атнада ул Кукмара һәм Балтачта булды. Район советы сессияләрендә президент муниципалитет җитәкчеләре өчен мөһим бурычларны билгели. Авылда эшләүчеләрнең хезмәт хакы закон буенча каралган минималь күрсәткечтән ким булырга тиеш түгел. Хәзер ул илдә 12130 сум. Кайбер районнарда хезмәт хакы республикадагы уртача саннан шактый айырыла. Балтач районында средняя зарплата составляет 25,8 тысяч рублей. В районе 54 организации выплачивают зарплату ниже МРОТ. Но сіз ишеттегез президентның посланиесында, конституцияда МРОТтан да ким акча түләргә ярамый. Шуңа күрә моны алдан күреп барырга кирәк. Шуңа күрә бу мәсьәлә сезнең күзлектә булырга тиеш. Авылыбыз бик ошый, монда төпләнеп балалар үстереп яшисе килә диләр. Тукай районы Югары Суыксу авылының елга буе урамы кешеләре. Тик 2010 елда салынган йортларга әле дә табигый газ кертелмәгән. Электр белән җылыту салкын кышларда аена 20 меңгә кадәр җитә икән. 21 гасырда газсыз ничек яшәп булганын Илшат Аюпов күрде. Кушабыз полный мошка инде, жылтабыз инде. Ойына 5-6 мең китә безнең отопление, электрическое отопление. Илгиз Гарапов гаиләсе белән бу йортта 2013 елдан яши. 2 кечкенә генә бүлмәсендә торалар. Пристрой безнең 16 елда төзелгән. Без аны кермәйбез аңа, потому что онда газ юк. Монда отопление юк. Монда дальше булыр ванна, туалет. Безгә очень кыйбат була бу ине кушсак электричество белән. Тукай районы Югары Суыксу авылының елга буе урамы 2010 елда салына. Бүгенге көндә монда 7 йортта кешеләр яши. Тик аларның берсенә дә әлегә кадәр газ кермәгән. Көтә туйдык. Жыл саен безне обещать итәләр. Уннан ортадыр, 12дән дә ортадыр. Әле минем үй бәләкәй, зур өйләр инде алар. Әйтмиләр, 20 меңгә җитә менә ортагы өйләр. Не заезжаем, почему? Безнең йорт салынган, тик анда күчә алмыйбыз. Хатыным белән икебез дә лаеклы ялда электр белән җылытырга акча җитмәячәк. Шәһәр фатирында 2 гаилә яшибез. Авыл халкы ярдәм сорап, җирле үзидарәгә дә бара, район хакимиятенә дә хатлар яза. Нас только кормят обещаниями. Безне гел ышандырып торалар. 18 елда була, 20дә диделәр. Хәзер менә 2024 елда газ керәчәк диләр. Авыл җирлеге башлыгы тырышлыгы белән төрле программалар буенча юл һәм су мәсьәләсе хәл ителгән, ә менә зәңгәр ягулыкны һаман көтәләр. ОАО «Газпром» белән кабул ителде инде проект программы по газификации газлаштыру буенча шушы авыл җирлекләрен. Бу урам шушы программага керде. Проектлаштыру безнең запланирован 22 елга һәм 23 елда төзелеш башлана. Тукай районы җитәкчелеге әлеге проблема турында белә. Гомумән район буенча бүгенгә 42 меңнән артык газ кертелмәгән йорт исәпләнә. Бу аеруча Чаллы тирәсендәге микрорайоннарның зурлыгы белән бәйле. 2022 елдан да алдарак газга өметләнеп булмый диләр. Газпромның башка программалары да бар әлбәттә. 13-14 дигән программа белән дәүләт бүген дәүләт Газпром тарафыннан 13-14 программасы белән шәхси хуҗалыклар үзләре дә кредит алалар.
bu программа müracaat etkən şiraqta. Bizning endi bugun munisipalitet rəvişindən 22-ci yıl һәм 23-ci yıllara qoyulgan bu uramlarını gazlaştırу. 13-14 программасы турында яңа урам кешеләре белә. Исәпләп караганнар инде. Һәрбер йортка 200 мең тирәсенә төшә. Демәк, аларга әле зәңгәр ягулык килгәнче тагын 3 кыш кышлыйсы кала. Тукай районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Сез дә үзегезне борчыган мәсьәләләрне редакциянең WhatsApp номерына җибәрә аласыз. Әйтер сүзегез булса 898 74 20 0101 телефонына хәбәр калдырыгыз. Яңалыкларны язып та фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстанда узган ел юл хәрәкәтләрендә 369 кеше үлә. Шуның 3тән бире җәяүлеләр, фаҗигаларның күпчелеге төнлә була. Үлем китемгә машина йөртүчеләрнең юл йөрү кагыйдәләрен үтәмәү, исерек килеш, руль артына утыру, тизлек режимын сакламау китерә. 19 сабыйның да гомере юлда өзелә. Гаеп ата-аналарда баланы махсус утыргычка утыртмыйлар, машина белән светофорның кызыл утына чыгалар. К 2024 году количество погибших на наших дорогах должно... 2024 елга юл хәлакәтләрендә үлешләр саны 3,5 тапкырга кимергә тиеш. Моның өчен тырышачакбыз. Ил күләм проектның максаты шуннан гыйбарәт. Тагын 4 елдан 100 мең кеше үлешенә туры килгән хәлак булучылар 4 кешедән артмас дип уйлыйм. Ленар Габдрахманов бүген Татарстан юлларында тизлекне көйләү мәсьәләсенә дә аңлатма бирде. М7 трассасында сәгатенә 110 чакрым тизлек белән хәрәкәт рөхсәт ителгәннән соң юлларда бернинди җитди хәрәкәттә теркәлмәгән. Киләчәктә Мамадыш трактында һәм Горький шосселарында тизлекне 60-тан 80-гә күтәрмәкче булалар. Әлеге мәсьәләне март аенда караячаклар. После изучения... Сүз Горький шоссесындагы элекеге Нарат кафесыннан Олимпия спорт комплексы арасы турында бара. Бу елның ничек түшәлгәннән һәм шакыр-чыкырларның булу-булмавыннан тора. Әгәр дә махсус комиссия хуплап чыкса, җәйге чорда сәгатенә 80 чакрым тизлек белән хәрәкәт итеп булачак. Әмма бу һич кенә дә тизлекне 100-гә кадәр җиткерү дигән сүз түгел. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Яңа машина, яңа мөмкинлекләр. Киселгән, облойлары алынган, кырыйлары түгәрәкләнгән. Италиядә җитештерелгән җиһазның гаҗәеп мөмкинлекләрен Рәмзилә Гафиятуллина да күреп кайтты. Сүнгән йолдызлар спектакле 50 елдан соң Галиәскәр Камал театрында куелачак. Икенче төрлерәк күрү ул әсәрне. Аның бүгенге көндә яңгырашын ишетер өчен. Фәрит Бикчәнтәев аны нинди яктан ачасың? Шулпан Касымов күреп кайтты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген Мәскәүдәге эш сәфәре барышында Газпром банк идарәсе рәисе Андрей Акимов белән очрашты. Алар финанс технологияләр өлкәсендәге хезмәттәшлек турында фикер алышты. Шулай ук инновация тармагы, аерым алганда Иннополиста IT үзәк ачу турында да сүз барды. Төп законга кертеләчәк үзгәрешнең һәр сүзе, һәр өтөрө уйланылган һәм кат-кат тикшерелгән булырга тиеш. Россия президенты бу хакта бүген төзәтмәләрне әзерләү өчен оештырылган эшче төркем белән очрашуда җиткерде. Җыелыш Мәскәү өлкәсендә уза. Исегезгә төшерәбез, аның составында Татарстаннан да 2 вәкил бар. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм КФУ галиме Евгений Султанов. Эшче төркем бер ай элек Владимир Путин юлламасыннан соң төзелгән иде. Шушы вакыт içендә алар тарафыннан 500-дән артык төзәтмә дә тупланган. Геополитикадан башлап экология, яшьләр сәясәте, социаль мәсьәләләргә кадәр. Барысы да Конституциядә теркәлмәскә дә мөмкин, әмма алар башка норматив актларда урын алачак ди президент. Төзәтмәләр турындагы закон халыкта хуплау тапканнан соң гына үз көченә керәчәк. Тавыш бирү көне ял булырга тиешлеге дә әйтелде. По сути важно, чтобы именно граждане Российской Федерации, придя на голосование, зафиксировали свое авторство этого закона. Вот как люди скажут, так и будет. Если люди в ходе голосования подтвердят, что они поддерживают это, значит закон вступает в силу. И поправки в Конституцию вносятся. Туган тел баганасына ул үзенекен татар теле дип язган. Ни өчен Монреальдә яшәүче татар егете Марат Салахетдинов өчен бу бик әһмиятле әйбер. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Питрәштә яңа спорт сарае ачылды. Район халкына спортчылар йорты дип йөртә башлаган инде, чөнки монда бер юлы барлык спорт төрләре белән дә шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Быел Татарстанда шундый 11 универсаль спорт комплексы төзеләчәк. Питрәштән Айза Шаймарданов. Әле узган елгына биредә бушкыр булган инде хәзер менә шушындый мәхәббәт бина спорт комплексы Питрәшнең шитендә яңа микрорайонында төзелгән. Миша елгасы янәшәсендә урнашу сәбәпле аңа Миша дип исем бирәләр.
Ачылышка Питрәчәр дә җыелды. 2 катлы комплексны 100 миллион сумга сафка бастыралар. Прошу руководство района, прежде всего, вас. Мин сездән район җитәкчелегеннән шуны сорыйм: әлеге спорт комплексы кешеләр өчен, халык өчен эшләсен, буш тормасын, секциялар оештырсыннар, кирәк икән тәүлек буе эшләсен. Чөнки без аны сезнең өчен төзедек. 13 яшьлек малайлар өчен бүген чын бәйрәм иде. Ниһаять, яңа спорт залында баскетбол уйный алалар. Самат Шәфиев инде 5 ел бөҗрага тубыргыта. Яңа спорт залының уңай якларын шундук сизгән. Идәне шулай әйбәт кольцолар. Беренче катта волейбол һәм баскетбол уйнарга мөмкин янәшәдә генә фитнес-үзәк тренажерларны мәктәп укучылары сынап карый. Кул көрәше түгәрәге дә эшләячәк. Икенче катта татарча көрәш, билбау көрәше, бокс, кикбоксинг белән шөгыльләнеп булачак. Инде 196 кеше йөрергә язылган. Бакча балаларыннан алып, олы яшьтәгеләргә кадәр. Мин футбол уйнадым, миңа ошады. Кем нәрсә белән инде мин менә скандинавский ходьба белән, лыжа белән. Соңгы 7 елда Питрәч районында 9 универсаль спорт корылмасы төзелгән. 2018 елда йөзү бассейны ачыла. Бу яктан многоэтажный үйләр салышат, күпэтажлы үйләр. Менә күршедә генә садик була, мәдәният йорты була. Менә бу киләчәк өчен төзелгән инде. Спорт корылмаларын төзү һәм төзекләндерү Татарстан үз алдына куйган зур бурыч. Ул демография ил күләм проекты аша тормышка ашырыла. Россиядә спорт белән даими шөгыльләнүчеләр саны 55%-ка җитәргә тиеш. Соңгы 6 елда Татарстанда инде 21 универсаль спорт сарае төзелгән. Быел исә тагын 11 сафка басачак. Питрәч районыннан Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың кайсы районында укучылар иң төзе ата. Бүген Казанда ату буенча финал ярышлары башланды. Алар хәзер исән булган Советлар Союзы герое Бөек Ватан сугышы ветераны Борис Кузнецов хөрмәтенә оештырыла. Ярышларны исә Илдар Софиуллин да күзәтте. Команда уже разрядить, открыть затворную раму. Ярыш хәрбиләрчә рухта бара, барсы да төгәл һәм тиз. Ату спорты үзенчәлеклетер. Монда уңышка ирешү өчен тынычлык һәм сабырлык кирәк. Хәтта ялгыш, сулыш алу да хатага китергә мөмкин. Сарман районы кызы Айсылу ату серләрен яхшы белә. Кызлар да коралдан курыкмаска тиеш ди. Мәктәптән сирга алып төштеләр. Мин шунда миңа ул ату эши башлады. Шуннан бирле мин әзерләнә башладым. Мылтык үзе дә хатын-кыз кебек игътибар һәм нәзакәтлекне ярата диләр шаяртып. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов призна узучы турнирның финалына районнардан җиңүчеләр килгән. Это одни из самых статусных соревнований. Бу иң дәрәҗәле ярышлардан санала. Татарстандагы бердән-бер героебыз Борис Кузнецов үзе дә монда килергә тиеш иде, ләкин бераз авырып киткән. Республика дәрәҗәсендәге ярышларның нәкъ менә ату спорты буенча узуы бердә очраклы гына түгел. Чөнки монда катнашучылар киләчәктә хәрби юлны сайларга хыяллана. Инде хәрби тормышны коралдан башка күз алдына китерүдә мөмкин түгел. Инде ярышларның төп асылы ул коралның уенчык түгел, чын мәгънәсендә саклану чарасы икәнлеген болачактан аңлап үсергә өйрәтү. Спорт винтовкасының авырлыгы 5 килограммга якын, мишень 50 метр ераклыкта урнашкан. Катнашучылар ятып атарга тиеш. Корал ул минем өчен инде бик серьезный предмет дигәндә аның белән кагыйдәләр буенча гына эшләргә кирәк. 8нче класстан бирле хәзер ату белән шөгыльләнеп, монда настрой белән килдек. Ярышлар 2 көн дәвам итә. Һәр катнашучыга менә шундый истәлек медале һәм таныклык тапшыралар. Мишеньга иң төз атучылар кубокка да ия булачак. Илдар Софиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге киемнәр гади үз баштан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Тик бу беренче карашка гына. Каптырмалар урынына магнит электергечләр, төймәләр, ябышкаклар кулланыла. Казанда мөмкинлеге чикләнгән кешеләр өчен махсус киемнәр тегүчеләр нинди кыенлыклар белән очраша соң? Барысын да тәэмин итеп өлгерә алалармы? Бу хакта бүген Казанда түгәрәк өстәл янына җыелып сөйләштеләр. Фикерләрне исә Айсылу Нигъмәтҗанова тыңлады. Раньше, чтобы выйти на улицу гулять со своим сыном, мне уходило там 30 минут времени. Дәлия Халилованың улына тумыштан ДЦП диагнозы куялар. Бала үсә төшкән саен аңа уңайлы кием табу кыенлаша. Ана эшне үз кулына ала. Нету элементарных вещей в магазине. 2015 елда улым өчен генә киемнәр тектерә башладым. Соңрак башка аналарга да тараттым. Безнең кебек хәлгә таручылар күплеген аңладым. Әлеге проектны җитәкчелектә хуплый. Президент гранты бирелә. Февраль башында барлык уңайлыклары тудырылган бинага күченәләр. Хәзер 2 тегүче конструктор бар. Проектны 4 ханым җитәкли. Biz ayına 300 kiyim tügəbiz. Bütün Россиягә таратабыз.
Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен ата-аналар үзләре дә киемнәр тегә ала, моның өчен проект авторлары. Бушлай мастер-класслар үткәрә һәм менә инде 2 сәгать эчендә менә шундый матур, әмма күп функцияле су үткәрми торган кием әзер була. Шулайда барысы да җайлыгына түгел, махсус киемнәр теккәндә проблемалар җитәрлек. Бу хакта бүген түгәрәк өстәл янында сөйләштеләр. Потребности намного больше для того, чтобы... Бер ателье ачылды, әмма ихтияҗ күпкә зур. Шуңа күрә югары уку йортлары көллият студентларын да җәлеп итәргә кирәк дип саныйм. Алар кием тегәргә ярдәм итәр, үзләре өчен тәҗрибә булса, ата-аналарга зур файда. Мы здесь реализуем. Бу проектның төп максаты тормышның сыйфатын яхшырту. Мондый киемнәрне бездә тернәкләнү узучы балаларның ата-аналарына да тәкъдим итәм. Әлеге киемнәрне мөмкинлеге шикле кешеләр генә түгел, вакытлыча тән җәрәхәтләре алучылар, кул яки аяклары сынучылар да кияргә мөмкин. Айсу Нигъмәтҗанова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстаннан полиграфия нәшрият комплексына яңа җиһаз кайтарганнар. Ул Италиядә ясалган. Аның ярдәмендә хәзер басмаларны төрле формаларда эшләргә мөмкин. Әйтик, сумка, чәйнек, курчак рәвешендә дә китаплар дөньясындагы яңа мөмкинлекләр турында Рәмзилә Гафиятуллина. Станокка кергәнче заказ шушы хәлдә була. Ул печатләнгән, соңгы чыккан өлешендә күрәбез, заказ инде киселгән, аблойлары алынган, кырыйлары түгәрәкләнгән. Мәгълүм җырдагыча 4 почмаклы китапларны түгәрәк итегәле. Нигә дигәндә мондый басмалар карап торышка да матуррак, кулланышта да уңайлы, шитләр бөгәрләнми, нәни кулларны җәрәхәтләми. Шуңа да мондый станок сабыйлар өчен китап чыгарганда алыштыргысыз. Бездә андый җиһаз юк, менә хәзер җиңа мөмкинлекләр, без аны белән конкуренциядә конкуренты булабыз. Яңа җиһаз Италиядә җитештерелгән, бәясе 20 миллион сумга якын, әмма ул үз хакын инде бик тиздән аклаячак диләр. Мондый хезмәткә башка төбәкләрдән чират торалар. Киләсе атнадан без заказлар ала башлайбыз Мәскәү шәһәреннән, шулай ук Саха-Якутиядан, шушы балалар китаплары буенча, шулай ук Башкириядән. Иң күп сатыла торган китаплар балалар өчен, аларның тавышландырылганнарын нәниләр аеруча үз итә. Ә бит моннан әле берничә дистә ел элек кенә аклы-каралы урынына рәсемле, аллы-гөлле ясасалар да китапны кулдан төшерми идек. Хәзер инде таләпләр башка. Әлеге машинаның мөмкинлекләре шиксез. Биредә шилнәгәнсендә кагаздан сәнгать әсәрләре иҗат итәргә мөмкин. Мондый басма кичкенәләргә түгел, өлкәннәрнең дә күңеленә хуш киләчәк. Китап укучылар кимеде дип зарлансак та, нәширләр сүзенә караганда балалар басмаларын яратып алалар димәк киләчәк өметле. Татар китапларының да тормышы түгәрәкләнергә тора. Аларның уемлап эшләнгәннәре инде быел яз ук табадан төшәчәк. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. 50 елдан соң Галиәскәр Камал театрында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлары» кабыначак. Бүген аның премьерасын журналистларга тәкъдим иттеләр. Режиссеры Фәрит Бикчәнтәев. Джуна төркеме татар көйләренә аранжировкалар эшли. Пластика буенча режиссер Ольга Даукаеваны Уфадан чакырталар. Иске яңа премьераны Чулпан Касыймов да күзәтте. Сәхнә бизәлеше, җырларның аранжировкасы, биюләрнең үзгәлеге элек куелган һәм башка театрларда бара торган спектакльләрдән нык аерыла. Режиссер әсәргә бөтенләй башкача җанры. Бөтен бала чагым узды шул спектакльне карап. Шуңа күрә миңа әлбәттә кыен булды. Спектакльне икенче төрлерәк күрү ул әсәрне, аның бүгенге көндә яңгырашын ишетер өчен. Сәхнәнең күбелешен алып торучы әлеге арышлар әйтерсең бөтен вакыйганың шаһиты. Күпме язмышлар сирен саклыйлар. Спектакльдә күбесенчә яшьләр уйный. Сәрвәр ролен Фәрит Бикчәнтәевнең шәкерте, 3нче курс студенты Ләйсән Гатауллинага тапшыралар. Үз-үземә әйттем, бер нәрсә дә карамаска, бер җырлаганнарын да тыңламаска, иске спектакльләрнең видео язмаларын да карамадым. Чиста баш белән кирип китәсе килде. Минем коллегалар теге моны бөкөрне күргәч салганнан соң да синең бөкөрең үзенеке барлыкка килә ахыр дип йөриләр миннән килә. Яңа сүнгән йолдызлар буыннар алмашының матур үрнәге дә. Сәрвәрне уйнаган Алсу Гайнуллина бу юлы Фәрхи карчык ролен башкара. Дания Нуруллина героиняның әбисен Гөлнурны уйный. Галиәскәр Камал театрында «Сүнгән йолдызлар» спектакле 3нче тапкыр куела. Беренче тапкырны 1924 елда Кәрим Тинчурин үзе куя. Ә Марсель Сәлимҗановка 2 тапкыр сәхнәләштерергә туры килә. Инде менә 50 елдан соң Фәрит Бикчәнтәев аны яңадан сәхнәгә күтәрә. Сүнгән йолдызларны 14-15 һәм 16 февральдә күреп була. Аннан сәхнәгә октябрь аенда гына кире кайтачак. Чулпан Касыймова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.
Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Күңелләргә үтеп кергән җырлар. Сез яраткан җырчылар үткәннәр сагындыра концерты белән Яршаллыда 17 март Сара Садыкова концертлар залы. Рәхим итегез. Спешите видеть в Казанском цирке с 31 января и только до 1 марта «Тигры, львы» и «Якутский цирк». 14 һәм 15 февральдә Биектауда герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә багышланган республика көрәш ярышлары. Керү түләүсез. Көрәшчеләребез өчен Биектау спорт залына җан атарга рәхим итегез. Канавто на Минской в феврале дарит всем покупателям автомобилей «Лада» комплект зимней резины и другие приятные подарки. Обменяйте свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 124 900 рублей. Канавто 512 12 12. Васильевский шифаханәсенә юл тотабыз. Саф һава, туклыклы ризык, күп төрле дәвалау алымнары. Тәүлегенә нибары 1490 сумнан. Барлык номерларга да 20% ташламалар. Сенсация в Казанском цирке. Спешите видеть «Тигры, львы» и «Якутский цирк». «Лада Веста» с автоматической трансмиссией за 440 рублей в день. Галамарт шокирует ценами. С 12 по 13 февраля ящик для инструментов всего 189 рублей. Ждем вас за подарками в Галамарт. Спешите видеть в Казанском цирке с 31 января и только до 1 марта «Тигры, львы» и «Якутский цирк». Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. В бережных аптеках, аптеках Икона и аптеках от склада снижение цен. Например, Мироместин 315 рублей, Тауфон 89 рублей, Панангин 119 рублей. Снижение цен в бережных аптеках, аптеках Икона и аптеках от склада. Покупай прямо сейчас. Наркологический центр «Эра». Профессиональная наркология. Улица Восстания, 92. Лечение алкоголизма, наркомании. Анонимно, круглосуточно. В клинике с выездом на дом. Спешите видеть в Казанском цирке с 31 января и только до 1 марта «Тигры, львы» и «Якутский цирк». «Лада Веста» с автоматической трансмиссией за 440 рублей в день. Васильевский шифаханәсенә юл тотабыз. Саф һава, туклыклы ризык, күп төрле дәвалау алымнары. Тәүлегенә нибары 1490 сумнан. Барлык номерларга да 20% ташламалар. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260 Казан Восстание урамы 23 йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә болы азакайда кар явачак 8 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада кар, температура 7 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кар көтелә 7 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән кар 7 градус салкын. Көньяк көнбатыштан Болгар, Буай, Чүпрәледә болытлы көн, температура 8 градус. Чистая Нурлат Мамадыш Ширмешәндә кар явачак 7 градуска кадәр салкын була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Доктор Оста умыртка баганасының һәм буыннарның иң куркыныч авыруларын дәвалаган кебек башка бер кайда да дәваламыйлар. Протезларны һәм хирург скальпелен алыштырырлык акыллы машиналар авыртуны онытырга булыша. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, невралгия, артроз кебек авыруларны дәвалыйлар. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Авырту әйләнеп кайтмасын өчен мускуллар, буыннар һәм сеңерләр чыныктырыла. Алдынгы технологиялар бары тик доктор Оста гына.
Башкалабыз Казанда явым төшемсез 7-9 градус салкын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.